15 iyul якташ язучы Сөпбүх Рафиковның туган көне. Ул 14 ел Зәйдә яшәде, иҗаты Зәй белән бәйле. Гадәт буенча язучы каберенә барып, аны искә алу чарасы үткәрелде. Анда Сөпбүх Рафиков исемендәге үзәк китапханә хезмәткәрләре Имам Мөхтәсиб Фатих хәзрәт Нуруллин, язучының оныгы Айнур Закиров гаиләсе, Зәй информ оешмасы журналистлары килде. Зәй безнең иң матур урамының берсе аның исемен йөртә. Һәм инде әлбәттә безнең китапханәбездә Сөпбүх Рафиков исемен йөртә. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, 2020 елны узган ел без ТНВ каналыннан әдәби хәзинә тапшыруыннан журналистларны чакырдык. Алар Сөпбүх Рафиковның тормыш һәм иҗат елы турында тапшыру әзерләделәр. Фатих хәзрәт Нуруллин Коръән сүрәләре укып, язучы рухына дуа кылды. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Балалары, оныклары Сөпбүх Рафиков белән горурлана. Мама мне очень много про него рассказывала, что Әни әйтүенчә, ул балаларны, гаиләсен яраткан, кешеләр исәне үз хөрмәт иткәндәй Зөлфия Закирова. Соңыннан язучы каберенә чәчәкләр салынды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.